Эстерхан Казан. Оло юлга чекте кераван. Эстерхан Казан, Эстерхан Казан. Дуслык кеше тарта безне, дуслык кеше тарта безне. Татарларның башкаласы Казанга таба. Чыгып киттек ирте танда. Хадидер ханан, Хадидер ханан. Изге жерлер, бит ул безге. Изге жерлер, бит ул безге. Бүйек ялларда бабалар саклап калган. Алып чыкты безне юлга. Изге телеклер, изге телеклер. Китердик сез кардәшләргә, китердик сез кардәшләргә. Бүйек ялларда изде тырмагы даладан бик күп билеклер. Гасырлар алга сузылган кардәш җепләре. Сөюмбике һәм бикебез, сөюмбике һәм бикебез. Мирас итеп киләчәккә безгә йөкләде. Найля Закарьяева, 7 яшь. Zaman ansambli solисткасы.